Күркәм эшләр эзеннән сәхифәсенең чираттагысы актив тормыш рәвешен алып баручы турында. Шәһид Таипов гомере буе нефть тармагында эшләп, дәрәҗәле исемнәргә ия булган. Шул ук вакытта спорт белән шөгыльләнеп, башкаларга да үрнәк. Бу көннәрдә генә 86 яшен тутырган спортчы турында хезмәттәшем Ания Гыйбадуллина сөйләр. Кышының һәр көнен диярлек әнә шулай чаңгы юлларын салып башлый Шәһид Таипов. Ирактан карап торганда, бу җитез кешенең әле күптән түгел генә 86 яшь тутырганына ышанып та булмый. Илгәр хәрәкәтләр, җиңеллек, төз гәүдә гомер буе актив яшәү рәвеше алып бару турында сөйли. Шәһид абый, менә шулай көн сайын йөрисез инде, сез ничә километрны тутырасыз? Бер чыкканда 12 чакрым була инде прогулка. Чаңгыда чыкканда. Күндер алаш мен скандинавский палка беләдә йөрим инде. 5нче класстан 10нчы класска кадәр күрше югары 5нче авылына укырга йөрдек. Бару 6 чакрым, кайту 6 чакрым. Институтка кергәч 18 яшьтә беренче Комсомольский кросс диләр ярыш булды йөгерү. Минем бер дә йөгерү ярышында шөгыльләнгән юк инде. 1000 ярым кеше стартовать иттек. Мин ялгыш шул 1000 ярым кеше арасыннан 4нче килгәнмен. 1960 елны институтны битергәнгә кадәр беренчелекне менә шу институттан бирмәдем. Мин һәр вакыт беренче урында бардым. Күнегүләр идәдә дәвам итә. Фатирында аерым бүлмә тренажерларга бүлеп бирелгән. Көндәлек эшли торган күнекмәләрен безгә дә күрсәтте. Карап торышка бик җиңел, әзерлексез яшьләр дә кабатлый алмас. Студент чагында ук җиңел атлетика белән шөгыльләнә. Тау туризмы һәм альпинизм үзләштерә. Алай гына да түгел, актив яшәү рәвешен алып баручылар өчен клублар оештыручыларның да берсе ул. 70 яшендә Франциянең Монблан тауына менә. 75 яшендә йөзүнең кышкы төрләре буенча 11нче халыкара фестивальдә уңышлы чыгыш ясый. 81 яшендә Эльбрусны яулый. Физик күнегүләрдән соң тагын да кайнап торган эш башлана. Шәһид абый туган төбәк, шәхесләр, нәселе турындагы китаплар авторы. Кайнар табада чираттагы 18нче басма. Тормышымда булган нинди якты вакыйгалар булса, алар турында истәлекләр язып, ул вакыйгаларны фотоларга төшереп, видеога төшереп, туганнарга, дусларга һәм шул чараларда катнашкан кешеләргә баратам инде. Өлкән кешеләр өчен сирәк очрый торган тагын бер һөнәре бар әле Шәһид абыйның. Аның эш өстәле янында заманча техника. Ул аларның барысында шул исәптән үзенә кирәкле компьютер программаларын да үзләштергән. Менә интерактив китап нәрсәсе белән отышлы. Һәр бер кирәк мәгълүматны менә кем укучыга нинди мәгълүмат кызык истәлектән карый да битенә басты, ул бит ачыла. Тумышы белән Шәһид Лотфулла улы Таипов Башкортстаннан. 1955 елдан 1960 елга Уфа нефть институтында укып, аны тәмамлагач, минем теләү буенча мине Тап нефть берләшмәсенә эшкә җибәрделәр. Монда килгәч, минем эш бик уңышлы башланды. Мине җибәрделәр. Ул вакытта Әлмәт нефть чыгару идарәсенең 2нче промыслына. Ул бик атаклы промысл. Шәһид абый хезмәт кызыл байрагы ордены, фидакар хезмәте өчен медале, СССРның нефть сәнәгате отличнигы һәм башка шундый дәрәҗәле исемнәр һәм зур бүләкләр белән билгеләп үтелгән. Алдан планлаштырмаган булсак та, сюжет әзерләр өчен сайланган вакыт Шәһид абыйның нәкъ туган көненә туры килде бит. Аны бу көнне Әлмәт китапханәсенә чакырып кутладылар. Җәмәгать эшләрендә актив катнашканга күрә дә, кая гына барса да игътибар үзәгендә ул. Ул гел актив безне шундый үрнәк булып, безне үз артыннан алып бара. Безнең өчен әле ул җегетләр кирәк. Безгә стаз булып, үрнәк булып, һәрбер әйберне безне өйрәтеп торучы. Үрнәк булырлык сыйфатлары күп булганга, яшьләр өчен Шәһид абый белән очрашулар даими үткәрелеп тора. Көчле рухлы кеше турында инде без инде студентларга сөйләми булдыра алмадык. Чөнки ул безнең шәһәребездә яшәп иҗат итә. Ул бит инде 80 яшендә
тауға мінген Эльбрусияда 2017-де қатнашқанны 80 яшьтә һәркемдә булдыра алмый бит әле менә бездә әле менә үзебезнең яшебездә дә андый эшкә алына алмыйбыз. Aktif sport bilan shug'ullanu salomatlik da beradi kishiga. Oyық ақылны да ул яшьләргә хәтле сакларга мөмкинлек бирә. Шуның өчен мин яшьләргә дә тәкъдим итәр идем актив физик яктан актив булырга, сәламәт булырга, уңышлы булырга дигән иң изге теләкләр. Аның планнары зурдан, башкарасы эшләре дә күп. Яшь буынга әйтәсе сүзләре дә шактый әле. Һәр вакыт җиңүче булыгыз. Ания Гыйбадуллина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Әлмәт районы.